Барыгызга да хәерле кич. Саба дулкыннары телевидениесе бүген 10 февраль җомга көн чыгарылышын карарга чакыра. Одна информацион программасында соңгы көннәрдә булган яңалык хәбәрләр белән таныштырырбыз. Студияда Гөлназ Гатауллина. Ә хәзер шуларның кайберләре турында кыскача. Яңа Мишән авылында яшәүчеләр яңа медпунктлы булды. Махсус хәрби операция зонасына чираттагы гуманитар ярдәм китте. Ел укытучысы бәйгесенең зона этабын Саба районы кабул итте. Әлеге һәм башка хәбәрләр хакында хәзер тулырак сөйләрбез. Районыбызда соңгы көннәрнең зур вакыйгасы ул авыл җирлекләрендә баручы халык җыеннары. Мәгълүм булганча, бу чараларда авыл кешесе белән район җитәкчелеге үзара очрашып сөйләшә, фикер алыша, башкарылган эшләргә нәтиҗәләр ясала. Чираттагысы кичә Шәмәрдән авыл җирлегендә үтте. Башка еллардан аермалы буларак Шәмәрдәндә эшләп килүче төрле тармак оешмалары быел хисап чыгышларын видеофильмнарда эшләгән. Ирешелгән нәтиҗәләр шуларда күренде. Район хакимиятенең бүлек җитәкчеләре җыелышны Zoom платформасы аша күзәтте. Район башлыгы Рәис Миннеханов җыенда шәхсән үзе катнашты. Авыл җирлеге башлыгы Айдар Гәрәев ел дәверендә башкарылган эшләр турында хисапны хәл ителәсе проблемаларга тукталып алып барды. Многие думают, что женщины, которые убирают мусор у нас, должны убирать не только на улицах, но и во дворах. Вот в этом году по программе были установлены урны около подъездов. Первый вопрос. Кто из этих урн будет убирать мусор? Тут два выхода. Или убирать дежурный по подъезду, согласно графику, который вот подъезд мой, или заказывать услуги дворникам. Но вопрос, кто за это будет платить? Поэтому чистота зависит от нас. И, как говорится, друг на друга эту работу сваливать не будем. Надо работать вместе. Шулай ук хисап чыгышлары белән урманчылык вәкилләре дә катнашты. Табигать бәла казалары проблемалары һәр кайда сагыла тора дип белдерде лесхоз урманчылыгының участок урманчысы Илгиз Зиннатуллин. Авылларга якын урнашканлыктан безнең урманнарда янгын чыгу куркынычы бик зур. Янгын чыгу сәбәпләрен анализланган вакытта 45% янгын май аенда килеп чыкканы ачыклана. Бу дача сезоны башлану кешеләрнең урманга юл итәргә күпләп йөрү башлауы белән бәйле. Кар катламы эреп бетүгә Татарстан территориясендә янгын куркынычы сезоны ачыла һәм ул җир үстенә яңадан кар катламы ятканчы дәвам итә. Янгын күзәтчелеге бүлеге җитәкчесе Айнур Галимуллин биредә халыкны янгын куркынычсызлыгы таләпләре белән таныштырды. Җыенда шулай ук участок вәкаләтлесе Лина Рәхмәтшин чыгышы тыңланды. Ул ел дәвамында җирлектә кылынган җинаятьләр, аларның ачылышы, тәртип бозулар, юл транспорт хәрәкәтләре турында сөйләде. Шулай ук халыкка экстремистлык, террорчылыкка каршы көрәш чаралары, мошенниклар хәрәкәте турында да мәгълүматлар җиткерде. Район башлыгы Рәис Миннеханов үз чыгышында башкарылырга тиешле эшләрне атап үтте. По дорожной безопасности мы программу хотим получить. Если мы не успеем 23 год, на 24 год, я думаю, точно будет. Но желание уже в этом году мы начали этим. Мы в январе получили это, значит, вопрос освещения там и вопрос, как сказать, пешеходы. Она востребована будет, как та сторона Шамардан 2. Это же тоже с этой стороны тоже туда же. И там у нас вот правильное соединение дороги еще. Это будет. Это надо даже. Шәмәрдәндә 2023 елда да халыкның көнкүреш шартларын яхшыртуга планлаштырылган эшләр дәвам итәчәк дигән фикерен җиткерде авыл җирлеге башлыгы. Ә халык үз тарафыннан исә Шәмәрдән 2дә урамнарга асфальт түшәүне, Кырбаш авылында кәрәзле элемтә булдыруны, Шылпуымга хезмәткәрләре урман янәшәсеннән оешмага һәм Мишәнбаш авылына илтүче юлны яктыртуны сорый. Балаларын бакчага йөртүче гражданнар балалар бакчасы биналарын саклау максатыннан домофон урнаштыру турында мөрәҗәгать итте. Соңгы 10 елда районыбыз авылларында модульле фельдшер-акушерлык пунктлары сафка басып халыкка хезмәт күрсәтте. Сәламәтлек милли проекты кысаларында сәламәтлек саклауның беренче звеносын модернизацияләү программасы авыл кешесенең сәламәтлеген кайгыртуда һәм медицина хезмәткәрләренең хезмәтен җиңеләйтүдә әйтеп бетергесез роль уйный. Чираттагы пункт шушы көннәрдә Яңа Мишән авылында да үз ишекләрен ачып эшли башлады.
Бу атнаны яңа мишәнделәр җыр милли моңнар астында зур бәйрәм белән каршы алды. Төп сәбәп биредә заманча фельдшер-акушерлык пункты ачылды. Бу бина искесе янәшәсендә генә урнашкан һәм элеккегесе аның балалар бакчасы белән бер түбә астында була. Авыл халкының шатлыгын уртаклашып тантанада район башлыгы Рәис Миннеханов катнашты. Үзегезнең кадерегезне белегез, киләчәктә буны лаек өйрәтергә кирәк. Инде бу эшләрне башларга безнең республикабыздагы һәм инде федераль программаларда барлыкка килде. Шундый биналар барлыкка килә. Үз вазифаларын матурга үтәргә яссын, анда хезмәт итүчеләргә кадерен белеп эшләргә яссын. Шул вакытта безнең имбәләкәй авылларда инде сон машина белән йөрү хәзер кеше бармы, алар яна барыла. Шундый үзгәрешләр. Бөтенегезгә исәнлек, саулык, тазалык, байлык. Тизгеннәргә рәхмәт. Традицион кызыл тасманы кисү, биредә медицина ярдәме күрсәтүче Гөлшахидә Зәйнетдиновага символик ачкыч тапшыру тантананың күңелле мизгелләре. Рәис Миннеханов та һәр вакыттагыча яңа бинаның мөмкинлекләре белән танышты. Гөлшахидә ханым 37 ел шушы хезмәттә, авылдашларының сәламәтлеге сагында тора. Кайтып эшли башлаган вакытларында 4 авыл арасында йөреп эшләгән. Авыл кешесе күбрәк кан басымы, йөрәк авырулары белән мөрәҗәгать итә. Кирәкле медикаментларны заказ белән район үзәгеннән китерәләр ди ул. Мин үзем бу медицина училищесын тәмамлап, 1986 елда распределение буенча шушы яңа мишән авылына эшкә килдем. Мине яңа мишән, иске мишән, Кирәнне, Бакшанды медпунктына куйдылар. Инде 4 авылга бер пункт иде ул вакытта. Ул вакытта инде бригадирлар йортында башладым хезмәтемне. Телефонда юк, газ да кирмәгән, плитәле пеш, бәләкәй генә бер генә бүлмә. Шулай булса да жылы була иде инде. Санитарка бар иде ул вакытта. Санитарка инде төнлә белән пешкә ягып җылытып куя, мин килешкә, шприцларны кайнатып куя. Мин инде жылы пунктка килеп утыра идем. Менә шул дәвердән бирле ул вакытта бит инде юллар да начар. Менә хәзерге белән чагыштырам да инде мин хәзер инде бик күпкә тормыш шартлары җайланды. Юллар да әйбәт, асфальт юлларда, урам эшләре дә юллар әйбәт. Газлар кирде, медпунктларда яхшы хәзер. Менә шушы елда инде 1 январьдан шушы медпунктта эшли башладым инде яңа медпунктта. Бу минем инде хәзер эшләү дәверемдә 37 ел эшләү дәверемдә 4нче бинага күчү. 4 бина инде монсы шәт иншалла инде гамәрле булыр инде, гамәрлек булсын инде. Монда бөтен мөмкинчелек тә бар инде, бик матур, жылы, заманча җиһазландырылган, якты, күңелгә рәхәт инде, эшлисе килеп тора. Пропискада инде безнең кеше 330 санала, булай яшәүчеләр 262 кеше. 1 яшькә хәтлек 2 бала бар. Барлыгы балалар саны 51, бөтен 18 яшькә хәтлек балалар саны, 2 инвалид бала бар. Инвалидлар саны 32. Инде беременналар берәү. Заманча җиһазланыш, уңайлы шартлар, күзәтү камерасы эшләү, авыруларның медицина белгечләре белән онлайн аралашып дәвалану ярдәме алу хәзер биредә мөмкин эш. Аннан соң инде бездә менә шундый беренче ярдәм кирәк вакытта видео консультацияга чыгу мөмкинлеге дә бар. Без турыдан-туры авыру белән монда авыруның икеглар яздырабыз. Кан басымнарын үлчәп, хәлен сорашып, полисларын үлчәп, аннан соң турыдан-туры врачка шалтыратып видео консультацияга чыгабыз. Инде монда авыру белән врач турыдан-туры икесе бергә аралаша алу мөмкинлеге бар инде. Һәм ул үзенең кирәкле киңәшләрен әйтә врач, һәм кирәкле мәгълүматлар җиткерә инде. Яңа фельдшер-акушерлык пункты ачылуына бигрәк тә авыл өлкәннәре сөенә. Фельдшер Гөлшахидә Зәйнетдинова да алар өчен фәрештәгә тиң. Фельдшерыбыз Зәйнетдинова Гөлшахидә барлык халыкка киң күңелле, шәфкатьле, мехрибанлы. Аның эшчәнлеген мин ак чәчәкләр заманында Гөлшахидә белән тиңләштерәм. Яңа бинаны авыл халкы бик көтте инде. Бөтен уңайлыклары авыруларны кабул итәргә әзер дип уйлыйм.
Яңа Мишәндәге модульле фельдшер акушерлык пункты районда 16-сы. Аны Казан шәһәренең җаваплылыгы шикләнгән Строй Сити җәмгыяте төзүчеләре эшләгән. Чираттагы тагын бер шундый заманча медицина бинасы быел Олы Арташ авылында да файдалануга тапшырылачак. Украинаның сугыш хәрәкәтләрендә катнашучы хәрбиләребезгә һәр яклап ярдәм күрсәтү чараларын эзләп һәм аны тормышка ашырып торабыз. Шәмнәр ясау шуларның берсе. Блиндажда кулланырга мөмкин булган бу җылыну һәм яктылык чыганагын булдыруга да районыбыз волонтерлары бердәм күтәрелде. Бу хакта тулырак Рәйлә Галявина хәбәрендә. Мин компотларымны тотып, ак дверига килеп җиттем. Тез карыйбыз әле. Рамил безне каршы алды. Урын бирде. Аллаһка шөкер. Мобилизация кампаниясе башлану белән районыбызда барлыкка килгән бергә ярдәм итик төркемен оештыручыларның берсе Гөлнара Фатхрахманова башкарылган һәр күмәк эшне менә шулай яктыртып күрсәтеп бара. Бүген дә кулыннан телефон төшмәде аның. Үзе волонтерларга ашау әзерләп алып килгән, үзе репортер. Иң беренче бердән-бер волонтерларыбыз ул безнең аграр колледж студентлары. Аллаһ рәхмәт яусын. Менә Ләйсән монда. Ләйсән гел эшен генә күрсәтә, үзен күрегез әле. Аграрны колледж, Аллаһның рәхмәте яусын. Ләйсән Корбанова шулай ук бергә ярдәм итик төркеме башында торучы, оештыручы. Волонтерлар сафында аның янәшәсендә булган күлият егетләре белән шәмнәр әзерлиләр алар бүген. Блиндажда куллану өчен бик нәтиҗәле булган бу яктылык, җылылык чыганагын ясарга алынучылар дияргә кирәк үзләрен. Алларында кәгазь картон, колай банка, кулларында кискеч пычак. Эш фронты кайный. Бу эшнең бар хикмәтләрен Ләйсән инде белә. Ләйсән, менә бу кыскасы нәрсә өчен кирәк безгә? Бу һава булсын өчен һәм менә бу стенкасына тигәндә ул самый первый слой булып калырга тиеш инде. Чтоб менә бу зуры стенкага тиеп яндырмасын өчен. Бу бит әнә буяу бит. И шулай калган очракта ул аны яндырмый. И менә тимәде. Менә шул әминсез менә бу оралар калдырып һава йөрсенгә инде, алайса янмый дипләр инде. Шәм ясау өчен балалар ризыгы катнашмасы һәм консервлардан калган борча кукуруз банкалары туры килә. Бу турыда WhatsApp чатларда хәбәрләр таралу белән райондашларыбыз бушаган шундый калай савытларны район җәмигъ мәчетенә күпләп китерә. Аларның барысында мөхтәсиб Айнур хәзрәт Әхмәтов эшләүчеләр кулына үзе алып килеп тапшыра. Бар әйбәт, сауытларны алам тоже обжыкка җибәреп аласы ул аны. Ну монда кәгазьләрне җыйганнар менә әйбәт, кәгазьләрне чистакканнар. Булар может обжыкка да җибәрмәс, краска юк вроде. Обжыкка кайда җибәрәсез, ишетеп әйтәсезләр кайда? Белмим, менә хәбәр пич табабыз инде. Пич табып, потому что утыня атырган бар бит, ниләр, помещениялар. Рамил Нотфулин эшмәкәр буларак та үзенең ихлас ярдәме белән дә бу акциягә бик теләп кушыла. Эшләү өчен цехында бөтен мөмкинлекләр тудыра. Станоклар да бүген башка максатларда эшкә җигелә. Моны алып. Монда икән. Ола, исә китәйне. Все, шунсын чистартырга жугара. Аларның җитештерүләрендә төзелеш күбегеннән менә бу озын муенлы калай савытлар бик күп бушый. Рамил әлегә аларның барсында шәм өчен эшкә җигәргә шикләнә. Сынау өчен берничәне генә тутырып карый. Хәрбиләрдән ярый, ярабый дигән җавап булу белән ул аларны нәкъ менә сорау буенча әзерләрбез ди. Менә бу инде көне бу яна инде бүген, допустим. Бу теге утны сүндермәс өчен дә әйбәт шикеллек дип әйтим. Менә оңнарга гына кирәк куллану, кайда кулланылачаклар аны. Аңласак без аны шул бутылкаларны веш ясыйбыз инанларса. А если юк дисәләр инде без аны кисәбез. Кисеп тәбәнәкләрне ясыйбыз. Уже әле безнең бунда әйбер буларга китмәде бит. Юк, беренче тапкыр китәде. Кәгазь картон белән тутырылган әзер савытларга ахыргы эш итеп эретелгән парафин агызыла. Оештыручылар аны интернет аша чак эзләп табып, Тула шәһәреннән кайтарта. Соңгы вакытта интернет киңлекләрдә парафинга сорау зур үсә. Аны табу да кыенлаша. Ләйсән 12 000 суммага 62 килограмм парафин ала алдык дип шатлана. Бу урында кабат станоклар эшкә җигелә.
Парафинді мына шунда кистік шушы станок білем. Мындан кіртіп бардық, мындай пластиналар ол шоқмақ. Тығып бардық, мындан орайтып кесіп бардық, мындай полоскалар жасалып. Ол полоскалар енді пиш, андан соң шелеккеген отылып барды, сындыралар да оталар пишке, сындыралар оталар, тез жебей. Потому что зур, шүкіш біле соққанда разлетаться ете бүтін дүнияға. Мұныңға серді шығарып бүтінсін біткеш, дегенде ап кетерсің. Уақланған парафинны газ һәм электр жылытқычлар белән эретеп тутыруны Фидель Сайфетдинов үз җаваплылыгына ала. Эшне җиңелләштереп, чилеккә кран алып бора. Менә безнең Фидель шул чилекне үзе ясады, хәзер тутыра. Парафин әйбәт. Ак, сары түгел. Күмәк көч белән бу көнне барысы 200 савыт шәм әзерләнә. Алар размерлар белән бер төслегә җыелып, тартмаларга тутырыла. Күңел җылыларда кушып эшләнгән шәмнәребез хәрбиләребез өчен файдалы булсын иде инде ди Рамил. Мин каравым буенча интернеттан карадым бит, ничек кешеләр кайда кулланалар. Оказывается, ул банканы куялар икән пишкә, буржуйкага. Дегенде окопларда безнең җегетләрдә буржуйкалар җибәрәләр, анда казанда куялар эшләп торалар тоже. Шунда җибәрә, анда утын юк. Утын ягырына шуны куялардан икән пишкә, ул где-то бер 4-5 сәгать янады. Оказывается, шулай действительно тыгалардагы пиш авызына и все, яндырып җибәрә, шунда янып тора, төтене дә күренми, как бы и җылы. Иш янына куш итеп, сабалар эшләнмәләре янына кибәчеләрдән дә шәм килеп төшә. Биредә дә авылдаш ханымнар китапханәгә җыелып, кич утырып шәмнәр тутыра. Шулай ук өйләрендә дә ясаучылар була. Барысы 230 шәм Саба районыннан якташ хәрбиләребезгә диеп, гуманитар ярдәм белән бергә кичә Украина җирләренә юлга кузгалды. Якташлардан шәмгә җылы кайтавазлар булганда, аларны монда тагын әзерләү өчен тулы әзерлек бар хәзер. Шинче көн районыбыздан Украинада баручы махсус хәрби операция зонасына чираттагы гуманитар ярдәм китте. Техникаларга тупланган кирәк-яраклар якташларыбызга үз кулларына илтеп тапшырылачак. Гөлшат Галиякбарова хәбәре. Райондашларыбызның бердәмлеге авыр вакытта ачык чагыла. Бер айлык узатылган гуманитар ярдәмнән соң икенчесенә дә иң кирәкле әйберләрне тиз арада туплап өлгергәннәр. Хәрби хәрәкәт зонасында булган ир-егетләр туганнары белән элемтәне югалтмаска тырышалар. Кыска вакытлы сөйләшүләрдән иң кирәкле әйберләргә булган ихтыяҗларын шамалап өлгергән якыннары аларны ярдәм җыю пунктларына тапшыралар. Бу нәкъ алдагы ярдәмнәр шикелле җыелды. Кешеләр беләләр, үзләренең туганнарын кая икәннәрен, алар кая киләсендә беләләр. Безнең кафега бер партия җыйды, анда урын беткәч монда килә башладылар. Военкоматка без кабул итеп, карап кабул итәбез инде. Күбесе сөйләшә ала инде туганнар белән, андагы егетләр белән. Менә аларга нәрсә кирәк, шуны җибәрергә тырышалар инде. Бу ел өстәлдә безнең менә ул отоплениягә яраклы шәмнәр яңаша уйлап тапкан. Зак яна торган. Парафиновый. Тагын калганнарның шул ук товарлар инде анда, көндәлек кирәкле товарлар. Исән сау гына барып кайта күрсеннәр. Егетләргә зур сәламнәр бүтәнсенә дә биреп, Алла бирсә, алар да исән сау әйләнеп кайта күрсеннәр. Районыбызда Боевое братство иҗтимагый оешмасы да актив эшчәнлек алып бара. Мобилизацияләнүчеләрнең әти-әниләре туганнарының хәлләрен белешеп торалар. Отставкадагы майор Илгизар абый Идрисов та Сабадагы Боевое братство җәмгыяте вәкилләре белән бергә 3нче тапкыр гуманитар ярдәм алып баруда катнаша. Кичәлек Күкмарага да барып кайттык, Күкмаралар иртәгә баралар, тоже аларда оешкан төстә, бик тырыш, бик нәйтәләр, но безнекеләр тоже тырышалар. Менә администрация да инде машиналар белән ярдәм итә. Аларның анда теге түзмәслек түгел дип әйтмим мин, түзәрлек, яшәрлек. Булай инде менә ярдәм итеп торсак без аларга бик яхшы булыр иде. Без инде теге Луганск обласына барган идек. Сватовга аларга инде буржуй кешеләр җитәрлек. Теге артыкларын алар складка калдырдылар. Бу елы Херсонга барабыз. Херсонда анда ничек икән белмибез әле без. Беренче генә тапкыр бару Херсонга. Байлар сабасында яшәүче Җәмил абый Янгучинның Украинага 4нче тапкыр баруы, уллары өчен утка да, суга да кирегә әзер. Балаларын бер-берсен кайгыртып, кирәк вакытта якларлык ир-егетләр итеп тәрбияләгән. Хәзерге моментка не буенча, Сватова буенча, анда егетләрнең бөтен нәрсә бар. Анда күп әйберләр Раис Нургалиевич та җибәрде, халык та җыеп бирде, бик күп иттереп теге
частный посылкалар бик күп. Аларны уже хәзер анда 3-4 машина алып бардык. Аларга бик кирәк улында. Менә нәрсә генә кирәк дип беләм, ул бик кыйммәтле әйберләр инде. Хәзер әйтәм. Ночной ниләр кирәк. Тепловизорлар. Менә шул, хотя бы 300 метрга, төнлә, чтобы анда не бит, урман ниләр, чтобы кем анда утыра, анда күренә торган булса. Менә шуңа кирәк, бүтән әйберләре бөтенесе бар. Вот, мунчалары да бар, мунчаларды ясадылар. Кемнең казый алмадылар мунчаларны, теге блиндажларны су чыккач, алар өстә куралар инде. Мунчалар, буралар ниләр. Безнекеләр инде тегенә ясадылар инде. Мин анда булдым, ундым. Жылы анда теге бишылмасыннар. Мин бүтән кем менә белә, хәбәр бирде. Мен әйтәм, бишылмагыз, бүтән нәрсәләр бар. Аш диләр. Мен әйтәм, дөрес нәрсә түгел. Бүтән нәрсә бар. Ашалар, пешерәләр, нитәләр. Военныйлар инде теге хөкүмәт бик күп әйберләр алып кайталар, консервалар ниләр, алар тутырык инде. Суда алып киләләр, ипиде алып киләләр. Шул ашау-эчү үзләре әзерлиләр инде. Сабах һәм Теләшер районнары буенча хәрби комиссар Фәнис Закиров җитәкчелегендәге гуманитар йөк ерак юлга кузгалды. Аларның сәфәре бу юлы тагын да ераграк булачак. Гуманитар ярдәм белән бергә якташларыбызга 2 УАЗ, 1 Нива машинасы тапшырылачак. Якташларыбызга ярдәм җыю турында сөйләгәндә, волонтерлык хезмәте турында да әйтмичә калып булмый. Алар шәмнәр ясыйлар, кирәкле әйберләрне тегәләр һәм бу эшкә ярдәмгә килүче һәркемгә сөенәләр. Изге эштән без дә читтә калмыйк. Бу атнада Соба гимназиясында ел укытучысы 2023 Бүтән Россия конкурсы региональ этабының зона туры булып үтте. Бәйгедә 5 районнан төрле предмет укытучылары көч сынашты. Диләрә Җаббарова тулырак сөйләр. Укытучы булу, фәрештәләр язып бетерә алмас изгелек. Изге һөнәр ияләренең Бүтән Россия конкурсы иҗади эшләүче педагогларны ачыклау, аларга ярдәм итү, шулай ук педагог һөнәренең уңай имиджын формалаштыру максатыннан үткәрелә. Бәйгенең тантаналы ачылышында кунакларны Соба муниципаль районы башкарма комитеты мәгариф идарәсе муниципаль казна учреждениесе начальнигы урынбасары Гөлназ Капитонова сәламләде. Без барыгызны да сезне безнең гүзәл матур Соба районыбызда каршылыгыбызга бик шат. Я вам желаю не волноваться, все будет хорошо. У нас отличное жюри, все добродушные, все ждут ваших классных уроков. Всем вам удачи. Бик зур рәхмәт безнең Соба районына килгәнегезгә. Матур итеп эшләргә бүген көнебез матур үтсен. Мәртәбәле жюри агзасы Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгының гомуми белем бирү идарәсе начальнигы Татьяна Алексеева бәйге тотучыларга уңышлар теләде. За каждым из вас стоит команда. И я в первую очередь хотела бы поблагодарить всех вас, приехавших сюда, много-много-много сил, потративших на то, чтобы эти люди сегодня вышли на эту прекрасную сцену. Большое вам спасибо за преданность, за находчивость, за любознательность и за ваш профессиональный прорыв. Поблагодарить хозяев, безусловно, наш прекрасный Сабинский район. Гульназ Тагировна, в первую очередь вас и в вашем лице, всю команду района, за то, что вы создаете для нас прекрасные условия. Надеемся, что вам будет тепло, уютно, комфортно, эмоционально, физически, и вы получите все самое лучшее. Педагогик дебют номинациясында катнашырга теләк белдергән яшь мөгаллимнәр Питрәштән, Мамадыш һәм Алабуга шәһәрләреннән килгән. Ел укытучысы бәйгесендә катнашучы Надежда Касалапова Алабуга районы Танай урта мәктәбендә башлангыч сыйныфлар укыта. Я безумно люблю детей, люблю их воспитывать, обучать, и поэтому именно с этим предметом, с этой категорией учеников и связана моя профессия. Очень рада быть здесь, все очень понравилось, как нас приняли, очень гостеприимно все.
Бәйгедә катнашучылар дәрес үткәрүнең кызыклы формаларын, укучылар белән эшләүнең нәтиҗәле алымнарын, заманча технологияләрне педагогик эшчәнлектә куллану ысулларын күрсәттеләр. Мамадыш районы мәгариф бүлегеннән конкурсантлар 4 предмет буенча килгән. Улыяз лицейыннан Осия Хасанова рус теле һәм әдәбияты фәненнән белем бирә. Ул бәйгедә 5нче сыйныфлар белән рус теле дәресен үткәрде. Мамадыш районыннан безнең бүген 4 укытучы катнаша. Рус теле укытучысы, музыка укытучысы, татар теле укытучысы һәм химия укытучысы. Аларга уңышлар телибез. Шулай ук гимназиядә татар теле һәм әдәбияты укытучылары да көч сынаша. Әлеге бәйгедә Соба мәктәпләре данын Газиянова Рафига Мөхәммәд кызы яклый. Балык бистәсенең 1 номерлы гимназия укытучысы Инҗи Галиуллина җитәкчелегендә укучылар Туфан Миңнуллинның Моңлы бер җыр драмасындагы Муса Җәлил образына характеристика бирделәр. Төшке аштан соң бәйге тотучылар төрле темаларга мастер-класслар үткәрде. Ел укытучысы Бөтен Россия конкурсы әле дәвам итә. Мөгаллимнәрнең зур сынауны 5-легә тапшыруларын телибез. 4 февраль көнне район мәдәният йортында студентлар катнашында студент пати уздырылды. Чарадан Гөлназ Вахитова хәбәр итә. Саулармысыз, шук, шаян студентлар! Шаян, шук, позитив таратучы студентлар бәйге форматында барган чараны Тимыршык Шикше Саба аграр көлиятенең иң яхшы егет кызлары үзләре белән таныштырудан башлап җибәрде. Кичкенә калак түгел, бу олы кашык, бу Саба районы, эй, бу Тимыршык! Мы, молодежь 21 века, всегда и везде добьемся успеха. Безнең исәр. Нишләп барлы юкламы? Чөнки кирәкмәгәндә без кирәк вакытта без Интеллектуаль бәйгедә егет кызлар катлаулы сорауларга җаваплар тапты. Студент еллары һәр кеше тормышында иң күңелле вакыт. Киләчәккә нигез салына, өметләр ишенга аша. Алда яңа идеялар һәм зур казанышлар белән тулы тормыш көтә дигән өмет белән яшисең. Аның һәр көне үзенчәлекле, берсе икенчесенә ошамаган. 3нче турда студентлар менә шул бер көнне сәхнәләштереп күрсәтте. Аграр көлият командасы студент белән профессорның юмористик диалогын сәхнәләштерде. Тимыршыклар дәрес барышын һәм үзара аралашу фрагментын тәкъдим итте. Катнашучылар рәсем сәнгатендә дә сәләтле икәнлеген исбат итте. Милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елының эмблемасын барлыкка китерүне зур фантазия белән башкарды. Әнигә багышлап ромашка ясарга уйладым. Шуңа күрә аның 7 бутагы бар. Кайсыгызгадыр Любит булачак, кайсыгызгадыр не Любит булачак. Вальс биюе, гитара белән җыр башкару, аерым чыгыш, иҗади турны һәр команда лаеклы үтте. Булсаң да син бүтәннеке, булсаң да син бүтәннеке, күңелемдә һаман минеке. Студент патида жюри тарафыннан Саба аграр көлияте иң шаян команда, Тимыршыклар иң тапкырлар дип танылды. Иң креатив команда исеменә Шикше яшьләре лаек булды. Бүгенге чара бик шады, шәп булды. Бөтенләй әйбәт оештырылган. Без бик сөендек. Студент еллары әлеге бәйге сыман елмайып искә алырлык мизгел. Шул ук вакытта кешене олы тормышка әзерләүче бер этапта. Районыбызның киләчәге өметле, чөнки аның шундый сәләтле егет кызлары бар.
8 февральда Теләші районында ел хатын-кызы, ел ир-аты хатын-кыз карашы республика бәйгесенең зона туры үтте. Анда югары утар акылга зәгыйф балалар интернат йорты хуҗабикәсе Әнисә Зарипова хатын-кыз әни номинациясендә Шәмәрдәннән җаваплылыгы шикләнгән Саида җәмгыяте җитәкчесе Әлфия Галләметдинова бизнес леди номинациясендә беренче урыннарны алдылар. Сабаданын яклаган үзебезнекеләрне чын күңелдән котлыйбыз һәм аларга алдагы турда зур уңышлар телибез. Районыбызда чаңгы спортын айрыша үз итәләр һәм аның ярышлары да даими һәм төрле дәрәҗәдәгеләре үтеп тора. 4 февральдә Саба чаңгы трассасында шуларның чираттагысы Татарстан Республикасы уңыш спорт оешмасы тарафыннан оештырылды. Шимбә иртәсе. Дәртле җырлар яңгыраган арада Сабаның ямьле яр буена республиканың күп кенә авыл районнарыннан чаңгычылар җыелды. Биредә Татарстан Республикасы уңыш спорт оешмасы чаңгы ярышы буенча чемпионат үткәрә. Күкмара, Балташ, Түбән Кама, Спас районнарыннан килгән чаңгычылар инде бер кат трасса белән танышып чыгарга да өлгергән. Иң элек хатын-кызлар 10 чакрым, аннары ир-егетләр 5 чакрым арага йөгерде. Бу ярышларга Шыннан да республиканың иң көчле чаңгычылары килгән иде. Саба кызы Сабина Хабирова барысын да уздырды. Старт сызыгыннан ул 10-нчы булып кузгалса, финишка 1-нче булып килеп җитте. Бүген Сабада чемпионат үтте авыл районнары арасында. Чаңгы трассасы бик әйбәт һәм миңа бик ошады. Һәм бүген бик җиңеп килдем. Саба районында беренчедән безнең спорт буенча зур мөмкинлекләр бар. Без монда чаңгы төрен генә түгел, башка төрләрен дә үткәрәбез. Икенче яктан әзерләнгән кадрлар бу судьясы буенча дагы, ярышны үткәрү буенча дагы, аңа инфраструктураны карау буенча дагы. Шуңа күрә Саба белән без хезмәттәшлегебез нык, киләчәктә дә монда ярышларны үткәреп, уңышлы чыгыш ясарга дип ышанабыз. Шушы ярышта җиңгән спортчылар Татарстан Республикасының Вологодская өлкәсендә Череповец шәһәрендә бөтен Россия кышкы авыл уеннарында представлять итәчәк. Ә безгә исә Татарстан чаңгычыларына уңышлар гына телисе кала. Бу атна китергән яңалыклар менә шулар иде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Алда файдалы мәгълүмат белән танышырсыз. Мин һәм атна информацион программасын әзерләүчеләр сезнең белән саубуллашабыз. Яңа атна яңа уңышлар китерсен, йортларыгызда тынычлык һәм бәхет булсын. Исән-имин булыгыз.